Мәләгіз, давай. Ах, мәсітлілға сығып бара. Сықты ти, әйтті бит күйіргәлерліңе тип. Йоқ, ана бит ғафлиман сақма қышалда бара. Балташынан көгарсынды қаралы, уларда үксеге басып келе бит. Хаумығығыз. Хаумығыз. Эх, бұл конкурс аттар үшін янып көйіп нервалар бітті. Язға жекнем тайм аут алмайынса болмақ. Меніңсе конкурста қатнашқан әр бақсасы еңуге лайық. Тек қайғылары бақсалық ештігіне түгіл, дауыс беруді бек ұста ештірған. Шулай шул. Әтігесі 50 тауыш өттелуін башқа санисік аңнатахын. Әбір демесін, барғыла ғадел боласақ. Конкурс хөдімтәлері турасында білірге тілегіз. Тапшырудың адағына тиклем қарарға тура келейінді. Әйе, тек білің іш бітмеген әлі. Тағыла бір-екі бақсаға инімсіға бар. Қайдан башлайбыз? Свободанан ба, Мұрайдан ба? Жоқ, тамақтан. Оңай әйде кеттік. Барып қайтайық. Күйіргәді районының Таймас ауылында. Шәурә Мәһәбиева исемле 200 яшьлек инәйдің өйінде бик шәп бақсасы білмеген нәмәһе юк, эшләмәгән нәмәһе юк. 200 яшьтә күп яшьләргә өлгө булырлык. Әйдә. Ана үділі. Әйді, бақсанан сығып келем, һәбгелеуге, оңышларымды ейіп, Аллаға шүкір. Хаман эшләп бирегез. Оңған кеше оңған енді. Хаумығығы. Тоқта мен алайым, халқасы. Хаман эшләп бирегез, Аллаға шүкір. Мұна кәбістәдік, кәбісті. Күрәтем инде, мына істәбіз, барғыла әйдәгіз. Әйдә. Аллаға шүкір, мына күрәһегіз инде Қалай хәзір. бітті, запасығызды. Әйе, күрәһегіз. Мына менің өстірген хауғаннарым инде бұлары ошайтып бауға қоям. Уражай матур булды быйыл, Аллаға шүкір. Бұнда неше болып кеткен хәдің қарам әлі? Бірау, икау, үшау, дүртау, бишау, алтау, етау, хегіз, тұғыз, 10, 11, 12. Әрі бауда тұрмай. Баулай алмайым, өҙөлөп төшә, шуңа күрә ошолай итеп һаҡлайым, әріһен йәшиктәгенә. Бұнда вағы енді. Анда вағыра. Бұнда тәксибе енді, тәксибелер. Тәксибе түгел, мен бит балам яңғыҙ кеше, миңә вағы рәхәт. Әріһен балаларға бирә. Әтінәке. Инейм, бұл нинде яшілсәң ол? Бына мин үҙем ҡулым белән тотоп күрәтәйем әле һеҙгә. Әйәгіз. Мына былны бик күп кешеләр һорай. Хәҙер бит инде сахар ауырыуы күп. Шәкәр. 1 литр һыуға, ҡайнаған һыуға һалаһың да бер ут, шуны иртән кис эсәһең. 2 рәт ашар алдынан. Был шул шәкәр ауырыуына дауа. Нәмәкәй һуң ул? Фасол орлығының ҡабығы был. Күптән ташлай бит. Білмәгәнгә ташлайҙар. Белмәгәнгә ташлайларҙыр инде. Мына орлыҡлары, шуны йыйып алам, тирәм, һораған кешегә бирәм. Был тоҙлай торған простой борос. Был боросты мин сәсәм 3 түтәл. Расатты үҙем утыртам. Расат көйөлә һатам. Былай хәҙер ашарға ҡартайҙым бит инде. Халыҡ өсөн сәсәм. Ошо биҙрәһен 250-нән һаттым, быйыл 3000-ник һаттым. Мына шул, был ҡалғаны йыйып алып сыҡты мына. Шәүрә апай, был нәмәкәй ул? Был ҡомалаҡ тип атала. Үҙебеҙҙең баҡсала үҫә, үҙем үҫтерәм. 200 йәштә һеҙ икмәкте үҙегеҙ бешерәһегеҙ. 200 йәштә лә туғанҡайым үҙем бешерәм. Охо, бұнда кәбістә. Нисә ҡышлыҡ бұл кәбістә? Был әбей кешегә бер ҡышлыҡ инде. Тотлайһығыҙ да инде. Тоҙлайым, эреләй ҙә венгер ята башларға кәрәк бит инде. Үҙегеҙҙеке инде? Үҙебеҙҙеке инде, үҙем үҫтерәм барында. Был нимә оҡшаған? Был әремгә оҡшаған. Нимә ул? Был дауа. Үҙебеҙҙең ерҙә үҫкән. Бына простой әрем атала был. Ашҡаҙанға һәр ваҡытта файҙа. Беҙҙең әнәйем 103 йәштә үлде, ошо әрем генә эсте ашаған һайын. Орлоҡланған ваҡытта йыябыҙ. Хәҙер ҡайнаған һыу ҡойоп, шуны ашаған һайын эстеһенән был ашҡаҙандың шуҡәтле файҙалы. Хәҙер мына минең ошо инде көҙгө уражайым ҡабаҡ. Уңыш иң ҡәҙерле ашыбыҙ. Шулаймы ни? Нәмәләр эшләйһегеҙ? Мынан мин төрлө нәмә эшләйем. Мына ваҡ бәлешләр бешерәм, мантый бешерәм, ҡабаҡты ҡырам, әҙерәк кенә май һалып үртерәм, песок һалып, шунаһын тары ярмаһы белән бутҡа бешереп ашайым. Әйткәндәй, мына бында беҙ һанап ҡуйҙыҡ. 1, 2, 3, 4, 5, 6 төр ҡабағығыҙ икән. Ә мына кишерегеҙ не сорт? Бына бит кишерҙә бер генә сорт түгел. Бынаһы әйтәйек һары, быныһы ҡыҙыл, икеһе ҙур. Бер түтәлем гел ошолай булды. Эре инде. Эйәре.
Шунан һуң мин аны вес кәзәләргә шатып беттем. Икенче түтәлем менә ошылай вагырак булды бит инде. Хәзер мин бешерергә ошыларда ап калдым, ошыларды. Вағы тәмнерәк була ул, кирһенсә, менә һугандың да, кишердең дә, сүгелдердең дә. Әйдәгез, әйдә. Әле бөгәрәп бар әле. Бала бактагында күреп чыгып. Бunda тагы бер бакса бармы ни? О, үсүнчө бакса. Бактам күбүл менин. Ничә төп балаң үстеләр бunda? Аны кем хана инде? Үтә баланы була, ям шул. Демешин, йыйдыгызда эш бетте түгел бит әле. Агачларда ла тәрбияләргә кирәк. Һез нимәләр эшләйсез? Мин картайганнарын кыркып алам. Әле калганы бар, менә. Эри сүпләрен йыйып алдым. Бер яфрагын алырга ярамай. Нишләп? Кыш көне бит туңуы бар. Юрган. Бер юрган ябынып ята. Серип үзенә күрә бер ашламала бит әле ул. Үзенә күрә бер ашламамы, нисектер инде, минең гадәтем шул, калдырам инде аларын. Менә тәрбияләнмәгәнде күрәһегезме? Алайтып тора. Безне кем бар инде? Анда әллә һезнең кар яганмы? Айрым гына бер. Шул айрым гына бер мөештә Аллаһ Тәгалә кар биргән. Аппак нәмә. Монда мин харымсак сәстем туганнар. Ошо ике түтәл Монсаның көлен һибәм. Нәйесен дигән вакытта әпилке халды һинең был тонсыга. Был баягыса кали ашлама дип атала. Әллә нәмә ашламаһалар? Был тиклем ердә кем кадамын ашларды? Балам нәмә генә дип әйтәйем инде. Көн озын, кояшлы көннәр, матур, ят, саф һава менә тугай. Менә уларның сәскә етенә аяк белән көрәк үзе гада. Һез, ошо һез гадагызмы? Аяк белән көрәк. Көйөргәдер районының Таймас авылынан Шәүрә апай Мәһәриева хәзер безгә үзенең балан бешерү серләрен өйрәтә. Нимә эшләйбез буның өчен? Моның өчен Зөһрә туганы менә шулай 3 литрлы банка алабыз. 3 литрлы банканың эсенә менә свежий баланда тутырабыз. Был явылган әзер. Эсенә 1 грамм да һау һалмайһығыз. Эсенә һау һалмайым. Ул бешергә тиеш үзенең сугында. Шәкәр һалмайһығызмы? Юк, шәкәр һалгас бит уны һаклап булмай, әси бит ул балан. Шулаймы ни? Ябабыз ошолай, бер ниндәй дә һау һалмайынса. Һау һалмайбыз 1 грамм да. Һалмайбыз бер нәмәһе. Менә хәзер мин менә ошо әзер һавытка утыртам ошоны. Һауга, халкын һауга. Менә һауда һалам ошонда сикле. Әкрен генә утта ничә сәгать кайнарга тиеш? 5 сәгать. 5 сәгать. 5 сәгать кайнаны, һавынды. Хәзер алырга ла буладыр? Алырга ла була хәзер. Әйдә алайык, алып күрәтәм. Әйдә менә төбен. Эфәлул. Эсебә төбен һөртеп алайык һавын. Хәзер мин сиңа моның серен һөйләйем. Һау һалмагас үзенең тәме белән бешә бит инде. Ул 2 ел һаклаһаң да менә базда искермәй дә, әсемәй дә. Ошо капкас менән. Ошо капкас белән. Был баландың һөйәге белән сәйнәп ашаһаң бит иң нәйе файдаһы шунда йөрәккә. Кан басымы югары. Кан басымына ла йөрәккә лә дава нәмә инде. Баланды Шәүрә Мәһәдиева апайдың рецебты буенча бешерһәгез, мутлак охшар. Монда 2 сорт виноград, яфрагы куелып бетмәгән Изабелла, булары Александр сортлары инде. Монда тагын менә бер 5 төп, 6 төп виноград бар. Уңыш күп була. Менә ошо 2 рәт виноградтан 20-30 күнәккә хәтта кисага виноград кайһы бер елда. 20-30 күнәк. Быел әдрәк булды инде, быел ел насаррак килде. 20-30, 40, 50, 60, 100 бидән нимә эшләтәгез, Минзәлә ханым? Компот яһайбыз, варенье кайнатабыз, балаларга таратабыз, кешегә таратабыз. Менә хәзер кышка әзерләбез. Ничә күн әзерләргә кирәк кышка шул виноградты? Аның эше мәшәкатьлерәк инде. Менә әле бу первичный гына кыркып сыгылган, әле кышкылык аһаларга яфраклары белән кыйлып беткәс кенә харталартып халабыз инде. Обычный виноградтың бер төптән калдыралар ошылай бейек итеп. Шунан гына теге ботак ибәрәт. Бөтә ердә шулай рекламендап әйтәләр. Ул безнең якта гына бик бармай. Безнең климатка инде. Ул юан ботакты каплап булмай, яткырып. Бүгеп халһаң хына, яттыргыды булмай. Шуның өчен мин менә эрләнә башлаһа яңыртып торам. Төптән гына сыгарта менә шулай. Менә ошолай яңаларында бит харлады. Менә булар киләһе елга емеш бирә торганнар инде менә шулар. Яшел өлгермәгән ботакларын калдырырга ярамай инде. Алары кыш сыкмай. Менә шу
көрән төскә кереп ағасқа әйләнгәннәрен генә калдырып. Нығынғандар инде. Нығынганнарын гына калдырып. Мынау инде бір әкәмәт. Бұл мына ошының башын кыркып әйләндереп куяһың да, теге балыкта торган мурда була бит. Шуның кебек. Әйе. Шуның эченә баллы, шәкәрле мәһү халып куйсаң, Әйе. шул хагалаклар виноград бешкән вакытта нык тишәләр, бодалар, кимерәләр. Өйләшәләрендә. Әйе, ияләшеп шул бөҗәкләр. Шулар шуның теге балтай менә шуда төшәләр дә сыгалмайлар, ана бит төбендә моны анда байтак бар төбендә ана. Кайда? Анда. Аннан күп явыз вафат булган. Артыма нимәшләр каплайгырны. Каплайбыз, әйе, моны аны хәзер Касан? Нимәмен? мен инде шул я халам менән, я шул бисән менән каплайым инде. Илтеп hala. Корыгына, әйе, илтеп халып, Касан? яфраклар куелып бетте бит инде. Яфраклар куелганын көтә инек. Әйе. Яфрагы белән бергә халып хаһаң, яфрагы яз иртә яз сиретә. Күгәрәсен. Күгәрә башлай, әйе. Шуның өчен яфракларын алып үтеп, корыгына ергә калкурак гына итеп халырга да каплап, шуннан инде өстеннән һау үтмәслегрәк итеп, өстеннән генә теге полиэтилен халып сыгырга кирәк булар. Нигезен тегәндә көз бит бездә калай килә. Кар явала эрей, ямгыр явала туңдыра, тагын эретә. Ул үтә, астта дым да ята. Һәм теге иртә яздан сире Әйе, кар әле асыл битмәй, астта уже күгәрә башлай. Шуңа коры булһын. парниковый эффект барлыкка килә. Әйе. Тагы күрәтер нисеп кыркырга, бәлки әйтте, онда тагы да бар. Теге якта кырка торган виноградлар бар. Бәлки күрәтер Анда иде. әле күрәтер. Әйдә ул бар. Ошо биекликкә куям виноградты. Аныһы озынлыгы инде һәркемнең кайда урнашкан, кемнәрдән битне беседкага куялар озын итеп. Озынлыгы роль уйнамай. Шуның өчен миңа кыска үтеп куям шулай. Йәлләмә шул ягата кыркагызны. 1-2 ел яллап калдырып, виноград ашай алмаһаң, анан кыркырга өйрәнәһең. Алар кыркканда ярата, ана яй көнлә кыркырга була. Шулаймы? Түке иртә яздан кыркырга ярамай. Аның кырккан yerеннән сок агып тик тора. Әйе. Бутак корый бай вакытта. Яй көне инде менә ошо бөренән менә ул сәскә атала, шуннан үсеп китә. Артык үскәнен 1-2 буын гына калдырып, осын кыркып ташларга кирәк. Әйе. Буйга китә әле, аңа бит көч кирәк. Әйе. Тамырның бит көчен ул күп ала. Булай. Безгә емеш кирәк. Безгә емеш кирәк. Эрерәк тә кирәк бит инде. Әйе, күбрәк тә, мулрак та. Бер төптән нисә ботак калдырырга мөмкин. Тамырына карайһың инде анаһының. Беренче ел тамырның көче булмай. Барыһы да сәскә атһа күп калдырып. Әйе. Агасыңны корый. Беренче елда шул 30-40 бүре калдырһаң җитә инде. Икенче ел. Икенче ел бер 60-70 калдырырга була инде бүрегә. Өченче еллары инде агасыңа карайһың, үсешенә. Агасы бит ел да бер стандарт түгел бит инде ул. Абанда ер буенча менә инде ул һәбәтрәк була ул. Көлле ер ярата, кумны көлле ер ярата инде. Көлдө тундырып на һибеп сыгырга була. Иске ботагын алып ташлайм инде менә. Хәзер менә буларын утыртырга теләгән кешегә менә дигән череноклар менә. Ошулар. Әйе. Менә бу ягы менә өлгергән. Күренеп тора. Менә бу ягы менә яшел. Бу ягы бармай. Менә шу якта менә әле алырга була. Менә бер буын, менә икенче бире. Әйе. Менә бу ягын ашлай алабыз да, кыркып, артык маякларын кыркып ташлайһың да, шулай дип. Шуннан. Хакларга алганда менә шулай ябыштырырга кирәк. Мен шулай итеп скотчма урайым да, шулай итеп ябыштырам да куям. Базга төшереп алырга була. Картоп базна. Картоп базына халаһын да куяһың, беренче бәйләйң да беренче штук. Язгыны инде бу як башы шул килеш кала үс ягы. Менә ул үс ягын ягышмас өчен бөреләргә үскә менә үскә карап тора шул ягы менә. Алар охшаш шул юанлыгы бер үк. Әйе. Аңа ул үсә торган ягы, ас ягы. Артын кыркып ташлайбыз, кырын кыркаңда була. 1-2 шей надыр эшләр кирәк. Кабыгына гына, агасы тигенмәй генә. 2-3 шей надыр эшләр кирәк шулай. Тамыр ибәргә ятыш була. Ул шуннан гына килеп сыга тамыры. Доминәне Әйе. Моны эшләргә кирәк март айларында. март айында ошулай итеп. Кар бетмәс урын. Әйе. Шул килеш карга халаһың шулай. Өйгә. Әйе. Туңмай, 1-2 көн шулай кар хугында ятырга тиеш. Шуннан күмеп утыртабыз, менә шулай берен аста калдырып, шулай күмеп утыртабыз. Кум күл халам, сәскә аттырга ярамай. Безгә тамыр кирәк. Тамыр кирәк, көч кирәк. Хәтта мин аңланым. Әйе. Көйрегәдә районы Слобода авылыннан Хәлил Мырдагылов иң беренчеләрдән булып виноград үстерә башлай. Шундыктан уның кәңәшләре һезгә бик файдалы булгандыр дип уйлайбыз. Грушаларның төрле сорты бар. Алмагачларның ранний, средний, поздний срок созревания белән 60 сорттан көз көне вакытында килгән кешеләр
алмаларны ашап қарап, заказывать етіп кетелер. И біз шуларның барысында эшлейбіз инде. Біз менә кешегә үзебезнең районированный сортлар предлагать итәбез. Агачны менә шушылай шуқып алгаштан, хәзер моның яфракларын төшерәбез. Менә булай. Өстә берничә 1-2 көне яфрак калдырабыз. Чөнки бу яфраклар суны парга әйләндереп, менә бу нежный гына караны киптерә. 60 диаметр, 60 тирәнлектә шуқыр казыйбыз. Шуннан шул шуқырга салабыз 1-2 ведра су. Алмагачның гына төбенә, ямының төбенә 5-6 штук ржавый железки, тутыккан тимир казаклар салабыз. Шуннан соң салабыз 1-2-3 ведра перегной, тирес түгел, тирес яндыра. Бер күрәк обязательно күл салырга кирәк. Зала. Бу микроэлемент. Күл өстенә менә шулай бер уч будай или орпа салабыз. Бу стимулятор роста. Бурын-бурыннан әби бабайлар даже тал утыртканда да будай салганнар. Бутайсыз да шушының өстенә утыртасыз, кара балчык салып, тапайсыз, бортиклар эшләп, яңадан 1-2 бидре су саласыз. Агачның көн ягына ширина куеп, агачтан биек итеп астан да, өстен дә бәйләп куясыз. Беренчедән шулай әйбәт итеп тамыр алып китәргә әйбәт була. Икенчедән кояш менә язгы март кояшлары, әле дә кояш иногда кыздырып куя. Менә бу нежный каранны ярылмый, саклый. Көз утыртсаң яхшымы, или яз утыртсаң яхшымы агачны? Семишковыйлар в основном қорагатлар, семишковыйлар көз утыртыла. Яз көн утыртырга кирәк. Виноградлар косточковыйлары. Косточковыйлар алар шия, слива кебек әйберләр. Менә бу ялганган җире бигрәк яхшы ялганган. Бу уже 3 еллык. Күмәсез корневой шейкадан менә тамыр куян башланган шушыннан. Бу сортовая зона күмелсә ширей. Уже бу сорт бетә дигән сүз. Кышкылыкка ничек әзерләргә менә? Дукландыру кирәкме алмагачларга? Агачларны кышкылыкка әзерләргә кирәк. Корыган бутакларын кисеп ташырга кирәк, аларны яндырырга кирәк. Шуннан соң агачта торып кала, теге кипкән алмалар, алар парша белән зарарланган булалар, алып яндырырга кирәк инде җыеп. Иң зур бутаклар кая хәтле килә, ана шуннан хәтле зур кырык эшләп казып чыгарга кирәк. Күздән казып, шуннан соң алмагачның кәүсәсен ана штамп булырга тиеш дидек бит. Ана шул штампны жуан бутакларны агартырга кирәк. Агарту ана шул ни белән инде белила була, садовая белила. Аның составына шул метный купорос та кушалар, ябышып тору өчен әзрәк столярный клей кушалар, кызыл балчык глина кушарга мөмкин. Азот булган ашламаны түгел, калий, фосфор булган ашламаларны. Кышкылыкка калийлы ашлама кышкы суыклардан да саклый. Салкынга чыдам арттыра. Шишкәләр атканда. Уже яз көне ана шулар эреп, уже агач аны алырлык булсын өчен. Азот салсагыз, ул яңадан үсеп китәргә мөмкин җылы погодалар, җылы көннәр булса, чөнки ул яшелмаслыга аны үстерү өчен кулланыла бит инде. Үсеп калып, ул кыш көне туңарга может. Шуңа күрә азотлы кирәкми. Азотны яз көне салырга кирәк, иртә язда салырга кирәк. Иң әйбәт ашлама күл. Анда микроэлементлар да бар, азоты да бар, әзрәк фосфор белән калий күбрәк. Менә шуны куллансагыз бигрәк әйбәт була. Үстән тиресне салып чыгарга була, зур агачларга кәүсәсенә тигермичә. Менә тире яклап. И мульчировать итеп тә салырга була, перегной була бит, янган тирес. Хәзерге вакытта үсүдән туктаганда агачлар машина белән опрыскивать итәргә кирәк көз көне. Бүҗәкләреннән саклый, теге кырткычлардан, гөмбә авыруларыннан саклый. Шуннан төшкән артык яфраклар, төшкән ширигән алмаларны уже ширетә машина. Иң куркыныч теге нәрсә агачлар өчен ул тышканнар белән куяннар, кимерүчеләр. Менә шулардан саклау өчен бәләкәй агачларны, мәсәлән, җыеп бәйләп, хәзер бик әйбәт теге нитканый материаллар бар бит инде. Ана шулар белән урап, бәйләп куярга кирәк. Куян ашай алмый монсын. Тышканнан саклау өчен
ноябрь, декабрь айларында теге жіпшік қорлар жауа бет. Мына шу жіпшік қорларны жиып ағаш түбіне нығытып топап қоярға керек. Тышқан кіре алмай мына шындай қор топалған жерге. Қор бұзыланып кете. Шунда тышқан уже олар қор астынан жүрілер. Мына шын үшін ағарда шуларны қорны топап қойсағыз, тышқан зиян кетіре алмайды. Ең матур бақса, Ең оңайлы бақса, ең оригинал оңыш. жеңушілер кімдер? Гран-приға кім лайық? Нихаят жай бойы барған конкурсқа нүкте қоябыз. Нүкте түгел, үндеу. Қараймыз. 5 ай бойына барған көсіргәнешлі конкурста 37 бақсасы қатнашты. Бәйге 3 номинацияла барды. Қайбір бақсасылардың конкурстарда икенче өченче тапкыр катнашуын һәм еңүен итәпкә алып, оештыручылар уларга урындар бирмәй, дәртләндерү призлары белән генә сикләнергә булды. Тагыла тавыш бирүдә төрле гадел булмаган юлдар кулланылуын асыклап, оештыручылар һөҗүмтәләргә үз төзәтмәһен индерде. Шулай итеп, иң матур бакса номинациясында беренче урынга Балтас районыннан Рәзинә һәм Розат Сәфәргалиевтар сыкты. Икенче урында Мәләвез калаһыннан Наилә һәм Рәсүл Әюповтар, өченче урында Шишмә районы Горный авылынан Сәгадәт һәм Рәшид Мөфтәховтар. Дәртләндерү призларына лайык булдылар. Лира һәм Салават Камалиевтар, Мәсетле районы Әләгәт авылы. Сәрия Сахауддинова, Мәсетле районы Әләгәт авылы. Мәдәрик Халитов, Федоровка районы Батыр авылы. Шулук авылдан Регина һәм Айрат Багаевтар, Миңлегөл Шәмсетдинова. Хайбулла районы Акъяр авылынан Венера һәм Әхмәт Хамидуллиндар. Хакимиян Нургалинда шул авылдан. Гөлсем Вәлиева Балтас районы Хәйтәк авылынан. Лилия Фәхретдинова Благовар районы Мирный касабаһыннан. Иң уңайлы бакса номинациясында беренче урынга Күйргәде районы Яңамыраптал авылынан Гөлфия һәм Рәфис Нафиковтар сыкты. Икенче урында Балтас районы Түбәнге Карыш авылынан Әлфия һәм Марат Солтаншиндар. Өченче урында Кырмыскалы районы Шәрипкол авылынан Миләүшә һәм Фаил Хамитовтар. Дәртләндерү призларына лайык булдылар. Федоровка районы Батыр авылынан Гөлнас һәм Дамир Халитовтар, Гөлнара һәм Илдус Халитовтар. Миякә районы Канбәк авылынан Нурия һәм Айвар Зайнуллиндар. Кырмыскалы районы Кабак авылынан Людмила һәм Азамат Зайниевтар. Туймазы калаһыннан Марсель Нигъматуллин. Хайбулла районы Акъяр авылынан Фирдәүс һәм Салават Абдуллиндар. Өфе районы Цветы Башкирия касабаһыннан Зәкия Яхшыбаева, Шишмә районы Алкина касабаһыннан Алина Шәвәлиева. Иң оригиналь уңыш номинациясында беренче урынга Шишмә районы Шишмә авылынан Фәрзәнә һәм Рифкат Шәкүровтар сыкты. Икенче урында Күйргәде районы Яңамыраптал мәктәбе укучылары. Өченче урында Күгәрсен районы Худайбердин авылынан Фәһимә һәм Салават Сыңгыдовтар. Дәртләндерү призларына лайык булдылар. Гафури районыннан Фәннур Нургалиев, Сакмагыш районы Сакмагыш авылынан Ләйлә Билалова, Тәскирә Гыйлванова һәм Лүзә Гыйрфанова. Шишмә районы Шишмә касабаһыннан Рәйдә Закирова. Хайбулла районы Бәләкәй Арыслангол авылынан Гөлнас һәм Риф Суриндар. Өфе районы Цветы Башкирия касабаһыннан Нурия һәм Зәйд Гаймаловтар. Балтас районы Хәйтәк мәктәбе укучылары. Кырмыскалы районы Һәвәләй авылынан Мәмдүдә Ямалетдинова һәм Фәнисә Сираева. Гран-при яки супер бүләккә Мәләвез калаһыннан Рәйсә Кинябыдова лайык булды. Еңүчеләрне һәм конкурста катнашучыларны котлайбыз. Багышларыбыз Зилара район кызы Ямагужина, Светлана Рафат кызы Парфенова, Рамазан Омар улы Рамазановка улы рәхмәтебезне белдерәбез. Минеңсә, баһалар гадел булды. Бер кемдә бүләкһез калманы. Ә без имәсен, без булган һәр ердә гаделлек тантана итә. Багышларыбызга рәхмәт. Бер генә конкурсантла игътибарһыз калдырманлар. Башкортстанның төрле төбәкләрендә яшәгән уңган баксасыларны бөтен республика күрһәтү үтәр зур бүләк. Шәп баксагыз, үзенчәлекле тәҗрибәгез булһа, безгә лә хәбәр итегез, һезгә лә барырбыз. Тик моны инде яңа мизгелдә, яңа бакса мизгелендә. Майдамы? Майда уңган баксасылар тәүге уңыштарын ия. Алай булгас апрельдәме? Апрельдә уянган баксасы бик шәп баксасы түгел ул. Шулай булгас мартта инде ту? Февраль адагы март башы шул тирә булыр бугайын. Осрашуга күп тә кылмаган икән. Алма өзлөп төшелмәл генә. Иң мөһиме үзе һау булайык. Һау булһак, баксабыз да бай була.